Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Аллаһ Тәгалә безнең тормышларыбызга, көннәребезгә бәрәкәт бирсен. Һәм менә бүгенге тапшыруыбызда яңа вагазлар сөйлисебез килә. Ул да булса Аллаһ Раббыбыз турында. Кеше бу дөньяга килә һәм бу дөньяда яши. Яңа гына бу дөньяга килүгә аңар суларга һава кирәк. Аңар ашарга ризык кирәк, аңар эчәргә су кирәк. Һәм башка әйберләр барсы да кирәк. Һәм моны кем бирә? Әлбәттә без әйтәбез, әни бу дөньяга китерүгә сәбәпче. Аның күкрәгенә сөт төшә, ул баланы имезә башлый. Ләкин кем аңар сөт биргән? Кем аңар шулай итеп бар иткән? Кем аңар суларга һава биргән? Аның тәнен шундый рәвештә бар иткән. Аллаһка иман китерүче кешеләр әйтә, ул Аллаһ Раббыбыз дип. Шулай итеп кеше бу дөньяда яши, укый, гыйлем ала, Аллаһны таный, Аллаһка гыйбадәт кыла, әҗәл вакыты җиткәч, ул бу дөньядан китеп бара. Һәм без ышанабыз, бу дөнья бетү белән әле кешенең хәле бетми. Ул барзах хәленә керә. Аның җаны я газапта, я нигъмәттә була, аннары үлеп терелмәк бар. Үлеп терелгәннән соң Аллаһ каршына җавап бирәсебез бар. Гарш мәйданында, Гарасат мәйданнарында басып торасыбыз бар. Шуннан соң һәр кешенең дәген ахыргы урыны я җәннәт, я җәһәннәм булачак. Аллаһ Раббыбыз барыбызны да аннан сакласын. Менә шушы кеше хәле нәрсәгә бәйле? Ул бу дөньяда яшәгәндә һәм мәңгелек тормышында ул Аллаһка бәйле. Без бу дөньядага килгәч, мәктәп яшенә җиткәч, күп фәннәр өйрәнә башлыйбыз. Аллаһ Раббыбыз бу дөньяга кулган законнарны өйрәнәбез, физика, химия, биология, башка төрле фәннәрне өйрәнәбез. Кешеләр бу дөньяда рәхәт яшәсеннәр өчен, аларга җиңеллек булсын өчен бик күп технологиялар алга китте. Шушы законнарны өйрәнеп, кеше үзенә бу дөньяда тормышын җайлаштыра. Барсындагы Аллаһ Раббыбыз куйган законнар. Ләкин без менә шушы законнарны куйган, менә безгә тереклек биргән, безгә яшәү өчен ризык биргән, сәламәтлек биргән Аллаһ Раббыбызны беләбезме? Кем ул Аллаһ? Менә шуның турында сөйлисем килә. Бер кичкенә генә мисал китерәсем килә. Президент сайлау башланса, яки депутатлар сайлау башланса, ул кеше турында мәгълүмат бирәләр. Кайда туган, кайда үскән, кайда яшәгән, нинди спорт белән шөгыльләнә, нәрсәне ярата, нәрсә тия, нәрсәне яратмый, гаилә хәле, балалары, бөтен мәгълүматны аның турында бирәләр. Тормышка карашы, фикерләве, дине турында барлык мәгълүматны аның турында бирәләр. Чөнки сайлаучы кеше ул кеше турында күбрәк беләсе килә. Шулай ук әгәр дә ул президент булса, аның инде һәр ягын яктыртырга тырышалар, аның яхшы якларын гына күрсәтеп, халыкка мәхәббәтен уятырга тырышалар. Ни өчен? Чөнки ул шәхесне белсә, ул аны яратачак, ул аңар тавышын да бирә, ул аны хөрмәт итәчәк. Ягъни шәхес турында мәгълүмат ул гади халыкка бик мөһим. Нәкъ шулай ук икенче бер мисал. Әгәр дә без, мәсәлән, үзебезнең кызыбызны кияүгә бирергә теләсәк, яки шулай ук бер гаиләдән кыз алырга теләсәк, без ул гаилә турында белешәбез. Аның әти-әнисе кем, нәселе кем, туганнары кем, дине ничек, һәм башка барлык җентеклек әйберләрен белергә тырышабыз. Ни өчен? Чөнки бер кешедәген теләсә кемгә үзенең кызын бирәсе килми, һәм теләсә нинди кызны гаиләсенә алып кайтасы килми. Һәр кешедәген аны белергә тырыша. Ә менә без бу дөньяга килдек. Һәм бу дөньяга бару итүче Аллаһ Раббыбыз турында без беләбезме? Аллаһ Раббыбыз аның турында үзе бик күп аңлатты. Галимнәр әйтә, әгәр дә кешегә Аллаһ Раббыбыз үзе турында аңлатмаган булса, кеше фитри иман белән дөньяга килә. Пәйгамбәребезнең хадисенә таянып, фитри иман белән дөньяга килә һәм бер нинди тышкы тәэсирсез калдырсан, ул кеше иманлы булыр иде. Таныр иде, ниндидер бер зат, бер олы зат ул мине бар итте. Чөнки тик торганда бер әйбердәген үзеннән үзе була алмый. Бу галәмне бар итүче зат дип ышаныр иде. Ләкин кем ул? Аның сыйфатлары, нәрсә ул куша, нәрсәдән тыя, ничек яшәргә куша, без аны белә алмас идек. Шуңа күрә Аллаһ Раббыбыз үзенә рәхмәте белән ул безгә Коръән иңдерде. Пәйгамбәрләрен җибәрде һәм алар аңлатып бирделәр. Кем ул Аллаһ? Аның исемнәре нинди? Аның сыйфатлары нинди? Нәрсә ул кыямәт көне? Кайчан булачак? Кешенең яшәү максаты, ни өчен яши, ничек яшәргә тиеш, барсындагы Аллаһ Раббыбыз аны аңлатып бирде. Коръән Кәрим ул безнең пәйгамбәребезгә Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә ингән китап. Анда Аллаһ Раббыбыз күп хөкемнәргә, галимнәр әйтә, аны 3-кә бүлеп була дип әйтә. Аның берсендә кыссалар, алдагы килгән уммәтләр турында, алдагы пәйгамбәрләр турында кыссалар зикр ителә. Икенче бер өлеше хөкемнәр,
нинди хөкем ничек булырга тиеш, ничек хаҗ кылырга, ничек ураза тотырга, намаз турында, закат турында, тормышка бәйле хөкемнәр барысы да Коръәндә аңлатылган. Өченче хөкеме Аллаһ турында. Кем ул Аллаһ? Аның исемнәре, аның сыйфатлары, менә шушы әйберләр Коръән Кәримдә аңлатылган. Һәм без бүгенге дәресләребездә, иншалла Аллаһ Тәгалә дәвамлык бирсә, дәвам итәчәкбез менә шушы өченче хөкем турында, өченче өлеше турында, Коръәндә булган Аллаһның исемнәре турында. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям атаган исемнәре турында, Аллаһ Раббыбыз турында. Чөнки Аллаһ турында без үзлегебездән сөйли алмыйбыз. Аллаһ үзе турында үзе әйтсә генә без аны әйтә алабыз. Бу Аллаһның исеме шундый, ул шундый, чөнки Аллаһ аны Коръәндә үзен шулай дип атады. Пәйгамбәрбез үзенең сүзләрендә Аллаһны шулай дип атады дип без әйтә алабыз. Һәм бу тема бик җаваплы, бик җитди мәсьәлә. Чөнки монда без Аллаһ турында сөйлибез. Аллаһ Раббыбыз турында сөйлибез. Аллаһка кеше белмичә үзлегеннән төрле нәрсә әйтергә ярамый, һәм бу иң олы гөнаһлардан санала. Аллаһ турында сөйләү һәм икенче яктан караганда ул бик кирәкле, кешенең тормышына бик әһәмиятле бер мәсьәлә булып тора. Әгәр дәгән без тукталып китсәк, нинди фазилатлар бар Аллаһның исемнәре өйрәнүдә? Иң беренчесе, иң мәшһүре булган безнең татар халкында Аллаһның исемнәрен санау. Бик күп китаплар чыкты. Безнең бабаларыбыз борынгы вакытта язылган кулъязмалар дагы бар, басма китаплар дагы бар Аллаһның исемнәрен санау. Ул пәйгамбәребезнең бер хадисенә таяна. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Инна лиллаһи 99 isman 100 illa wahida la yahfazuha ahadun illa dakhala al-janna." Яки икенче риваятта: "Мен ахсаха дахала al-janna." Аллаһның 99 исеме бар. Кем шуларны саный, кем шуларны җыя, шул җәннәткә керер диде. Галимнәр әйтте, шушы хадисне аңлатма биргәндә 99 исем. Иң беренче мәсьәлә Аллаһның исемнәре 99дан күбрәк. Чөнки башка хадислар бар. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям атый Аллаһка мөрәҗәгать итә, синең үзендә калдырган исемнәрем белән сиңа мөрәҗәгать итәм дип әйтә. Ягъни син генә белгән исемнәр белән безгә җиткермәгән. Менә монда безгә җиткергән әле 99, бәлки артырга да мөмкин. Кайбер галимнәр арттырып тагын саныйлар. Ләкин Аллаһ субханаху ва тааля җәннәткә керүне бәйләде шушы 99га. Кем 99ны ятлый, өйрәнә, мәгънәсенә төшенә, шул иншалла җәннәткә кергә сәбәпче була. Менә шушы 99 исем, алар барысы да Коръәндә Аллаһ Тәгалә үзе турында, шушы сыйфатлар турында, барысы турында әйтәме? Әллә инде 99 исемнең бөтенесе дә Коръәни Кәримдә чагылмыйча, ул хәдисләрдә галимнәрнең фикеренчә шулай дип китереләме? Һәрбер исемгә тукталачакбыз. Аның иң күбе Коръәндә. Ләкин кайберләре Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямның хадисләрендә дә килде. Шуңа күрә Алла бирсә, Коръәндә булганын әйтербез, ничә тапкыр Коръәндә зикр ителде, ничә тапкыр искә алынды мәсәлән, кайсы аятларда Алла бирсә аңлатып китербез иншалла. Кайбер кеше әйтергә мөмкин, кара мин 99 исемне ятлыйм дагы җәннәткә керәм. Намаз да кирәк түгел, ураза да кирәк түгел дип, юк, алай түгел. Галимнәр әйттеләр, бу 99 исемне ятлау, аның мәгънәсе менә Коръән ятлау шикелле. Әгәр дә кеше Коръән ятласа, ләкин бер нинди гамәл кылмаса, намазын укымаса, уразасын тотмаса, әле ул аны җәһәннәмнән коткармый. Чөнки Аллаһның фарызларын үтәми ул кеше. Чөнки без беләбез, иманлы кеше җәннәткә керәчәк, ләкин гөнаһысы өчен ул башта газапка тартылырга мөмкин. Аллаһ гафу итүче, ләкин барбер намаз укымасан, ураза тотмасан, син әле газаптан котылам дигән сүз түгел. Шуңа күрә менә бу 99 исемне белү, аның белән гамәл кылу. Ягъни бу безгә нәрсәгә ярдәм итә? Син Аллаһның исемнәре белән беләсең. Аннары син шушы исемнәрне белгәч, тормышында аны кулланасың. Мисал өчен, мәсәлән, Аллаһның исеме Әс-Сәмиъ, ишетүче. Аллаһ ишетүче булгач, менә бел, син нинди генә сүз әйтсәң дәген, ничек кенә сөйләшсәң дәген, күңелендә нинди генә уйлар булса дагын Аллаһ Тәгаләне белүче. Әл-Басир, Аллаһ күрүче. Тормышта аны кулланганда, нәрсә генә уйласаң да, нәрсә генә эшләсәң дәген Аллаһ сине күрә. Мәшһүр бер мисал бар бит. Бер остаз үзенең бер шәкертен ярата торган була. Башка шәкертләр күнчеләнә торган булалар. Тегесе ярата ни өчен? Чөнки бу зирәкле малай, тақва малай. Һәм бер көнне аларга белтердергә тели. Әйтә, һәрберегез дәген миңа бер тавыкны суеп килегез дип әйтә. Ләкин бер шарт белән, аны бер кеше дәген күрмәсен ди. Бер затта күрмәсен. Шуннан соң икенче көнне киләләр. Һәрберсе суйган тавыгын алып килә. Һәрберсе әйтә, мине бер кеше дә күрмәде ди. Теге малай бер нәрсә дә алып килми. Тавыгын тере килеш алып килә. Ни өчен?
дип тегеләр аптырыйлар, көләләр бу егеттән. Остаз сорый, ни өчен суймадың? Ә мин ди андый җир тапмадым ди. Чөнки кая гына барсаң да мине Аллаһ күрә ди. Сез бер зат та күрмәсен дидегез ди. Кеше генә түгел, зат та күрмәсен, ә бит мине Аллаһ күрә. Шулай иттереп теге башка шәкертләр арасында бу шәкертнең дәрәҗәсе арта. Шуңа күрә менә шушы Әл-Кауи, Аллаһ бик кодрәтле, Әш-Шафи, шифа бирүче. Ягъни без сәбәбен кылабыз, давалыйбыз, ләкин шифаны Аллаһ бирә. Шифаны Аллах бирмәсә, кеше тазара алмый. Шуңа күрә без Аллаһка мөрәҗәгать итәбез. Шифаны Аллаһтан сорыйбыз, һәм сәбәбен кылабыз, даваланабыз. Менә шушы исемнәрне кеше белсә, тормышында шуны кулланса, иншалла, пәйгамбәребезнең вәгъдәсе Аллаһ Тәгаланы җәннәткә кертер диде. Ягъни бу иң беренче сәбәп Аллаһның исемнәрен белеп, аны аңлап, шуның белән гамәл кылып, иншалла кеше шул сәбәпле җәннәткә дәген керә ала. Хәзрәт, монда аңлатып китәргә кирәктер инде һәрберсе турында, әгәр дә әйтәбез икән, тулы мәгълүмат бирергә тырышсагыз. Бу исемнәр турында китаплар, сез дөрес әйтәсез, татарда бик күп алар, бик күп чыгаралар, әйеме? 99 исем турында кичкенәләре бар. Бәлки аның зурраклары бардыр, мин анысын күргәнем юк. Бу кичкенәләре шул мәгънәне бирә дә, аннары инде җатлау өчен аның ахырда дугасы бар бит әле, әйеме? Шушы исемнәр кергән дуга бар, аны иң әйбәт дуга диләр. Менә сез дә әйтәсез, 99 исемне ятлаган ислам әһле ул җәннәткә керә, фарзларын үтәгән тәкъдирдә. Тәкәбберлек турында да Аллаһ Тәгаланың исеме бар. Менә монысын ничек кулланырга? Әл-Мутакаббир. Ул Аллаһның исеме. Дөрес әйттегез сез. Менә бу исемнәрне белсәк без, менә мин Алла бирсә әйтеп китермен. Кеше күп нәрсәне аңлый башлый. Ул менә мәсәлән белә икән, тәкәбберлек Аллаһка. Ягъни ул безнең мәгънәдә тәкәбберлек түгел, ягъни бөтен нәрсәдән дә улы ул Аллаһ. Һәм ул кеше күпме генә кешеләрдән үстен булсан дагын, тәкәбберләнсәң дәген, бел, Аллаһ синнән өстенрәк. Хәтта кыямәт көнендә тәкәббер кешене кырмыска шикелле итеп бар итер диде. Кичкенә рәвештә бар итер ди. Алар теге бу дөньяда кешедән үстен булсалар, Аллаһ Тәгалаларны түбәнгә төшерер дип әйтә. Менә бу исемнәр турында әйткәндә, Аллаһка ошау дигән нәрсә бар. Аллаһка ошау сыйфаты. Ягъни менә мәсәлән, Әл-Кәрим, Аллаһ юмарт. Мусульман кеше юмарт булырга тырышсын. Әл-Гафу, Аллаһ гафу итүчән, син дәген гафу итәргә тырыш. Хәтта кайбер галимнәр әйтә, син ди кешеләрне гафу итмәсән ди, ә син ничек Аллаһка өмет итәсең, ул сине гафу итүен дип әйтә. Ягъни Алла бирсә, сөйләрбез һәрбер исемдә кеше ничек шушы исемнәрдән гыйбрәт алып, үзенең тормышында куллана ала. Һәм Аллаһка шуның белән якыная. Менә мәсәлән без беләбез, Аллаһ Әл-Гани, аның исеме бай. Аллаһ әйтә, "Антумул фуқара илаллаһ". Сез Аллаһка фәкыйрләр дип әйтә. Ягъни кеше үзен белә, ул фәкыйр. Нинди генә анда миллионнар булмасын, нинди генә миллиард байлыклары булмасын, ул Аллаһка мохтаҗ. Ул байлык Аллаһныкы. Аллаһ Тәгалә ул байлыкны аңар бирде кулланыр өчен бу дөньяда, ләкин ул аны бер мизгелдә алып китергә мөмкин. Сәламәтлеген яки үзен алып китергә мөмкин. Ул барбыр Аллаһныкы һәм кеше аңларга тиеш ул фәкыйр икәнен үзенең. Һәм менә булар барысы дагын, иншалла шушы Аллаһ Раббыбыз турында сөйләгәндә, шушы исемнәргә тукталганда, һәрберсенә дәген иншалла туктарылбыз. Шулай ук мусульман кешегә Аллаһны кем ул дип сорасалар, Аллаһ турында сыйфатлары дип сорасалар, бер вакыйганы әйтәсем килә. Пәйгамбәребездән дә сорадылар. Инсиблена Раббак. Ягъни нәселен күрсәтәләр, Раббыгызның нәселе кем ул Аллаһ дигәч, Аллаһ Тәгалә иңдерде, һәрберебез белгән Ихлас сүрәсен. Кул хуаллаһу ахад, Аллаһус самад, лам ялид ва лам юлад ва лам якул лаху куфуан ахад. Аллаһ Тәгалә әйтергә кушты, әйт эй Мухаммад, Аллаһ ахад, Аллаһ бер, Аллаһус самад, Аллаһ бер нәрсәгә дә мохтаҗ түгел. Һәм самад турында киңрәк сөйләрбез Алла бирсә. Лам ялид ва лам юлад, ул тумады, тудырылмады, тудырмады. Валам якуллаху куфуан ахад. Һәм аңар бер нәрсә дәген ошаш түгел. Менә шушы кешеләргә мәсәлән Аллаһ турында әйтегез әле дисәгез, Ихлас сүрәсен укыгыз. Ихлас сүрәсендә Аллаһ Тәгалә үзе турында кешегә кирәкле әйберне бөтенесен дәген әйткән. Һәм менә монда әйтәсе килә, Аллаһның исемнәре турында әйткәндә, сыйфатлары турында әйткәндә, күз алдында тотарга кирәк бер бик җитди мәсьәләне, ул да булса лам якуллаху куфуан ахад. Аллаһка бер нәрсәгә дәген ошамады. Лейса камислихи шей. Аллаһ Тәгалә әйтә, лейса камислихи шей ва хуас самиул басир. Ул бер нәрсәгә дә ошамаган, шул ук вакытта ул ишетүче һәм күрүче диде. Ягъни без Аллаһ турында сөйләгәндә бер кашында кеше уйларга тиеш түгел, үзенә ошатырга мәсәлән кеше шикелле дип. Юк, Аллаһ бер нәрсәгә дә ошамаган. Исемнәре дәген һәрбер сыйфатларына үзенә бер лаеклы. Без аңлый алабыз, ләкин һәрберсе дәген Аллаһка хас әйберләр һәм моның турында игътибарлы булырга кирәк. Шулай ук Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә тагы бер Коръән аятында Аллаһ Тәгалә әйтә: "Удгуни астаҗиб лакум". Сорагыз миннән, мин җавап бирәмен. "Валиллаһил асмаул хусна фад'уһу биһа". Аллаһның күркәм исемнәре бар, шулар белән дуга кылыгыз диде. Менә бу аятны гамәлдә кулланыр өчен Аллаһның исемнәрен белергә кирәк. Аллаһ Тәгалә үзе әйтә:
Әл-Хусна, ягъни иң күркәм исемнәре бар ди. Хусна дигән сүз бик мәгънәне бирә торган гарәп теленең сүзе, исем тафдил дип атала инде. Иң күркәм исемнәре шулар белән сорагыз ди. Менә моны ничек без аңларга тиеш? Әгәр дә без Аллаһның исемнәрен белмәсәк, ничек кулланабыз? Әгәр дә без беләбез икән кулланабыз. Я Карим, мәсәлән, сораганда Аллаһны мактыйсың сен, Я Карим, Я Рахим дип, мәсәлән, Аллаһны әй син юмарт, әй син рахимле дип Аллаһны матур исемнәрен әйтәсен, һәм үзеңә кирәкле әйберне сорыйсың. Һәрбер кирәкле урында кирәкле исемнәрен кулланасың дип әйтәләр галимнәр. Кырыятлау гына түгел, мәгънәсенә төшереп аңлап өйрәнсәң, иншалла, шушы исемнәрен кулланып, чөнки Аллаһ Тәгалә ярата. Бу тәвәссүл дип атала. Аллаһка якынаю дип атала. Чөнки Аллаһка шушы исемнәрен атап якынаю дугага җавап бирүдәген якынрак була. Сез дөрес әйтәсез, шуннан да менә шу исем сыйфатларны белү инде кешене үзе тәрбияләргә дә өйрәтә бит, әйме? Нәкъ шу сыйфатларны аерым бер аның өлешен үзендә дә булдырырга тырышырга кирәк булачак бит. Әгәр дә син беләсең икән, белә торып, Аллаһ Тәгалә шундый икән, һәм син Аллаһ Тәгаләдән нәрсәдер сорыйсың икән, өмет итәсең икән, башта үзең шундый бул. Юмарт бул, мохтаҗларга ярдәмчел бул, иң яхшы сыйфатларга ия бул, аннары инде Аллаһ Тәгалә синең һәр сүзеңне турыдан-туры ишетә торган була дип аңларга кирәк. Шулай, без шушы исемнәрне өйрәнсәк, кеше Аллаһка ошарга тырыша. Кумир дигән нәрсә бар. Аллаһ Тәгалә пәйгамбәрбезне җибәрде, пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям тормышында өйрәтте. Һәм ул аңар күркәм үрнәк дип әйтте. Пәйгамбәрбез дигән үзенең тормышында шушы Аллаһтан килгән күркәм әйберләрне эшләп күрсәтте. Кеше дигән Аллаһ субханаһу ва тәгаләне белсә, Аллаһның яраткан әйберләрен белсә, ул шушы яраткан әйберләрне эшләргә тырыша. Аллаһ күркәм сыйфатларын булдырырга тырыша, һәм бу һәр кешегә кагыла. Мисал өчен, Аллаһны ярату. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям вакытында бер кешене пәйгамбәрбез әмир итеп җибәрә. Ягъни җитәкче итеп җибәрә, һәм ул җитәкче кеше имам булырга тиеш. Теге кеше имам булып тора, Фатиханы укыгач бер сүрә укый, сүрәнең ахырында Гел кул хуалла сүрәсен укый. Ихлас сүрәсен әйткән. Пәйгамбәрбез алай дип эшләмәгән була, сахабалар аптырыйлар. Кайткач, пәйгамбәрбезгә әйтәләр: "Я Расулулла, бу кеше сүрә саен ахырдан Ихлас сүрәсен укып куя" дип әйтәләр. Арттырып җибәрә дип. Нәрсәгә шулай дип әйткәч, пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям: "Барыгыз да сорагыз" дип әйтә. Нәрсәгә эшлим икән ди. Тегеләр барып сорыйлар, әйтә: "Лианнаха сифатур рахман ва ана ухиббу ан aqra биха" дип әйтә. Бу сүрәдә Аллаһның сыйфаты дип әйтә. Ягъни Аллаһ үзен сыйфатлады, шуңа күрә мин яратам бу сүрәне укырга ди. Шуннан соң пәйгамбәрбез әйтә: "Ахбируху анналлаһу юхиббу". Хәбәр итегез аңлар, Аллаһ аны ярата. Шуның өчен безнең татар халкында гомер-гомергә менә бу Аллаһның исемнәрен хөрмәтләү, аны улылау, мәсәлән, гәҗиткә язылганда дагын. Хәтта безнең борынгы журналлар чыга башлагач, гәҗитләр чыга башлагач, сорау бирә торган булалар. Сез анда Коръән аятларын бастырасыз, Аллаһ исемнәрен язасыз, ярыймы соң дип. "Умай югазлим шагаираллаһ фа иннаха мин тaqвал кулуб". Кем Аллаһ уллаган әйберләрне улласа, ул тaqвалык билгесе диде Аллаһ Тәгалә. Шуңа күрә менә бу гәҗитләрдә Аллаһ исеме языла икән, аны теләсә кая ташларга ярамый. Календарьларда, журналларда Аллаһ исеме бар икән, аны теләсә кая ташларга ярамый. Аны җыеп барырга һәм инде киңәш ителә күмергә дип инде. Кайбер галимнәр рөхсәт итте ягырга дип, ләкин иң әйбәте аны күмеп кую, ул инде хәерле санала. Һәм шулай ук Аллаһ субханаһу ва тәгалә исемнәрен белү төрле бәла-казалардан коткару. Чөнки пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям мәсәлән дуга өйрәткәндә Аллаһның исемнәрен белән мәсәлән мисал өчен дуга килә: "Ла илаха илляллаһул азимул халим, ла илаха илляллаһ раббус самавати ва раббил арди ва раббил аршил азим". Бер бәла килсә, шушы дуганы укысын дип әйтте. Аның мәгънәсендә: "Эй Раббым, Аллаһ бийек, йомшак, юмарт, ул бүтән күкләрнең, җирнең Раббысы, Гаршның Раббысы" дип, шушы исемнәр белән, сыйфатлар белән Аллаһка мөрәҗәгать итәргә кушты. Һәм Карик Юнус алейхиссаламга. Юнус алейхиссаламны балык ашады. Балык йотты. Шуннан соң Юнус ничек мөрәҗәгать итте? "Ла илаха илля ант, субханака инни кунту миназ залимин". Эй Раббым, синнән башка илаһ юк. Субханак, син бөтен кимчелекләрдән дә пак. Мин залим кылышлардан, мин гынах кылышлардан булдым дип әйтте. Хаталандым дип әйтте. Фастаҗабна лаху диде Аллаһ Тәгалә. Без аңар җавап бирдек ди. Ни өчен Аллаһ Тәгалә Юнуска җавап бирде? Фиргаун диңгез каплаганда суга бата башлагач, ул дагы мөрәҗәгать итте. "Аманту биллади амана биһи бани Исраил" диде. Мин иман китердем, бани Исраил иман китергән затка диде. Ләкин Карик без Юнус алейхиссалам чик дуга кылды. "Ла илаха илля ант", Аллаһка син дип. Синнән башка илаһ юк, чөнки ул якын Аллаһка.
Ул бу дөньяда яшәгәндә, кешеләрен дингә чакырганда, ул Аллаһны онытмады. Аллаһка гыйбадәт кылучан булды. Һәм ул хаталанды, шушы хәлгә төште һәм эй Раббым, синнән башка илаһ юк. Эй Раббым, син дип мөрәҗәгать итте Аллаһка. Аллаһка, чөнки гарәп телендә син дигән аеру югандый. Син дип әйтү ул киресенчә якынны гыната. Якын дигәнне гыната. Шуңа күрә Аллаһка сез дип әйтелми Коръәндә дәгән теге, чөнки күплек сан белән әйтә Аллаһ үзен без дип әйтә, ул уллау мәгънәсен аңлата. Гарәп телендә бар ансы. Менә патша яки үзен улларга теләсә без дип әйтә, ләкин мөрәҗәгать иткәндә син дип Аллаһка әйтә. Һәм бу теге кимчелек түгел дип әйтәсем килә. Фиргаун Аллаһны танымады. Аллаһның якын дустына душман булды. Аларны үтерде, аларны мыскыллады һәм үләргә җиткәч, инде су каплаганда, дулкын каплаганда әмәнту дип әйтте. Хәтта мин сиңа иман китердем дип әйтмәде. Бәни Исраил кавме иман китергән затка иман китердем. Ягъни ниндидер шит затка иман китердем шикелле. Һәм Аллаһ аны кабул итмәде. Һәм бу инде чөнки безнең үлем теге инде гар-гара хәленә җиткәч, инде ул вакытта иман кабул булмый, тәүбәдән кабул булмый. Нәрсәне әйтәсем килә? Кеше Аллаһны белә, Аллаһны таный, авыр чагына җитсә, авыр чагында Аллаһ Таала аңар якын. Һәм ул Аллаһка үзенең исемнәре белән эй Раббым дип мөрәҗәгать итә икән, Аллаһ аны ишетә. Хәтта Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямның хадисе: "Тагърраф иля Аллаһи фир-раха, ягърифка фи шидда." Аллаһка рәхәт чакта гыйбадәт кыл. Рәхәт чакта таныш Аллаһ белән, Аллаһка якын бул. Бу чиракта үзеңә рәхәт чакта. Мәсәлән, бит кызганча каршы кайбер кеше рәхәт булганда, Аллаһны оныта, намазын калдыра. Авырлык килсә, я Раббым дип башлый. Менә монда Пәйгамбәрбез әйтә, рәхәт чакта искә ал дип әйтә. Авыр чакта син Аллаһ искә алыр ди. Хәтта бер сахаби Абдулла ибн Мас'уд радиллаһу анхудан риваят килә, бер кеше Аллаһка һәр даим дугачы булыр ди. Авырлык килсә, дуга кылыр. Аллаһ субханаһу ва тааля янда фәрештәләр әйтерләр: "Кара, нинди якын тавыш. Якын тавыш, без бу тавышны беләбез, ләкин зәгыйф, хәле беткән. Эй Раббым, бу кешегә җавап бирче" дип шәфәгать кылырлар дип әйтә. Чөнки алар беләләр бу тавышны. Икенчесе, рәхәт чагында Аллаһны искә алмаган кеше, авырлык килсә дуга кылса, "Я Раббым" дип дуга кылса, фәрештәләр әйтерләр: "Нинди ят тавыш бу? Без бит моны белмибез." Моңар ишетелгәне юк. Һәм шәфәгать тә кылмаслар дип әйтә. Аллаһның рәхмәте киң, Аллаһ та җавап та бирер иншалла. Ләкин барбыр, син Аллаһка якын булсаң, рәхәт чагында Аллаһны искә алучан булсаң, Аллаһ сиңа иншалла җавап бирә. Аның турында сөйли башлагач, тагы бер тукталыйк инде. Кайбер вакытта Аллаһ Таала җавапны кичектерә. Кешегә кайбер бәла каза килә, ул Аллаһка мөрәҗәгать итә, ләкин Аллаһ кичектерә. Аллаһ Таала ярата бу кешенең ялварганын. Якынаюын ярата, Аллаһ тели бу кеше күбрәк ялварып, мискенләнеп Аллаһка дуга кылуын тели. Тагын да якынаюын аннары бу кеше Аллаһ Таала җавап биргәч, шундый рәхәтлек тоячак, ягъни хәтта бәла каза килүдән караганда менә шушы ләззәтләнеп дуга кылганы, ягъни Аллаһка ялварганы аның өчен иң тәмле, иң рәхәт чагы булачак. Һәм ул чынлап та шуны дәвам итәчәк. Ягъни Аллаһ хикмәт иясе. Менә без Аллаһ хаким, Аллаһ хикмәт иясе. Без менә Аллаһны белсәк, менә кайбер кеше әйтә, ник Аллаһ ярдәм итми, ник буларны газапламый, ник буларны шулай итми дип әйтергә мөмкин, ләкин дөрес түгел. Аллаһ Раббыбыз ул хикмәт иясе. Аллаһ турында начар уйларга кирәк түгел. Аллаһ Таала безгә яхшылык тели. Менә кайбер вакытта уйлыйсың, ник шулай булды инде? Әзрәк вакыт үткәч, хәерле булган икән минем шундый хәлгә төшүем дип кеше уйлана шулай бит. Күп чакта шулай, ләкин сабыр итә белергә кирәк. Аллаһның тәкъдиренә иман китереп, шуңа күрә безнең инде иманыбызның иң зур баганасы Аллаһның тәкъдирен яхшысына һәм яманына иман китерү, Аллаһтан булуына иман китерү бу кешегә ярдәм итә. Менә шуңа күрә кеше әгәр дә Аллаһны белсә, Аллаһ Раббысын таныса, җиңеллек булачактыр. Һәм тагы Аллаһ Субханаһу ва тааля турында әйткәндә, Аллаһка якынайту әйттек без. Һәм әгәр дә кеше Аллаһны белсә, ул Аллаһка якыная. Аллаһ Таала әйтә: "Иннама яхшаллаһа мин гыйбадихи ал-улама." Хакыйкый курку белән Аллаһтан галимнәр куркалар дип әйтә. Менә карыйк без үзебезнең бабаларыбызга, карыйк без үзебезнең әбиләребезгә, һәм үзебезнең хәлгә карыйк. Алар ничек итеп ураза тотканнар? Аларның өстәлләре мул идеме сәхәр ашаганда? Авыз ачканда өстәлләре сыгылып тора идеме безнең кешекелле? Ләкин алар хәтта урак өстендә җәйкене иссәдә ураза тоттылар. Намазларын калдырмадылар, шулык төнне намазларын укыйлар иде, җәйкене соң булса да укып, иртә баштан эшкә чыгалар иде. Һәм аларның мисаллары бик күп, һәм үзебезнең олы яшьтәге кешеләр үзләренең әбиләрен, бабайларын беләләр. Без үзебез
Өстәлләребез әлхәмдүлиллә мул, ризыгыбыз мул, ләкин без алар шикелле ураза тотабызмы? Алар шикелле гыйбрәт кылабызмы? Күпчелегебез әйтә, юк дип. Ни өчен? Чөнки бездә Аллаһны белү әз, иманыбыз заиф. Аларда ул көчле иде. Аларда ул Аллаһны тану иде. Алар бәлки физиканы, химияны бәлки белмәгәннәрдер. Теге поезд беренче чыккач, поезддан да курыкканнар, нинди шайтан килә дип, яки төрле яңарышлардан алар аны җиңел генә кабул да итмәгәннәрдер. Әйе, бәлки булгандыр наданлык. Ләкин Аллаһ турында белү, Аллаһ Раббыбызга иман аларда бийек иде һәм улы иде. Шуңа күрә алар Аллаһка гыйбрәт кылдылар. Шушы кыямәт көнендә әҗр савапка ирешим дип Аллаһтан куркып гыйбрәт кылдылар. Әлбәттә, акыллы кеше менә бу хәзерге технологиялар, хәзерге ачышлар фақат Аллаһны якынайта үзенә. Әгәр дә чынлап та аңласа, төшенсә, бу гыйбрәтне, бу хикмәтне Аллаһ кына булдыра алганын аңласа, әлбәттә ул аны өйрәнә һәм Аллаһка якынайта. Ләкин ул кайчан якынайта Аллаһка? Әгәр дәген гыйлемнең асылы иманга төзелсә. Бер әйбергә әйтәсем килә, менә Аллаһ Субхану тааля бу дөньяда әйберләрне бар итте безгә, шулай бит. Кайбер галимнәр әйтә, 3 төрле әйберләр бар. Берсе кешегә кирәкле әйберләр. Без аны кулланабыз. Җиләк-җимешен ашыйбыз, хайваннарны суеп ашыйбыз, итен кулланабыз, балыгын кулланабыз. Безгә кирәкле әйберләр. Ашарга яраклы, безгә кирәкле әйберләр. Булар безгә бу дөньяда яшәр өчен кирәкле әйберләр. Аны һәрберебез дә белә. Икенчесе гыйбрәт алыр өчен дип әйтә. Менә мәсәлән без карыйбыз диңгездә нинди генә балыклар, нинди генә үсемлекләр юганда, һәм аларны Аллаһ ризыкландырып тора. Тау тишекләрендә, төрле мәгарәләрдә, анда дагы ниндидер җенлекләр яши, алардагын бар. Кара, кем моны ризыкландыра? Менә уйлап карагыз, Аллаһ шулай дип ясаган аны. Берсе үлә, берсенә ул ризык, берсенә ул абыш, берсенә ул нәрсә, бөтенесе дәген Аллаһның бер хикмәте белән. Һәм шушы хикмәт өзелсә, тормышка зыян килә. Мисал өчен менә без карыйбыз бит, бүреләр урманда. Австралиягә куяннарны алып баралар. Австралияны куяннар баса ни өчен? Аларны сирәкләүче хайваннар юк. Һәрберсе дәген үз урынында. Хәтта анда сыерларны алып баргач Австралиягә бөтен дөньяны тизәкләр баса. Ни өчен? Чөнки анда чебеннәр юк икән, шуларны эшкәртә таган. Ягъни һәр нәрсә үз урынында. Уйларга, фикерләргә генә кирәк. Менә бу гыйбрәт өчен дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Ягъни бар итте безгә уйлар өчен, фикерләр өчен, һәр нәрсә үз урынында. Ширки дә кирәк аның. Аннары өченче әйбер сынау өчен. Аллаһ Тәгалә шулык тараканнарны дагын, шулык шаяннарны дагын, шулык тышкан кусыларны дагын безгә сынар өчен бар итте. Биргән нигъмәткә шөкер ит. Шушы әйберләр сезне сыныйлар. Аллаһ Тәгалә аны да куллана. Ягъни һәрбер әйбердә Аллаһның улы хикмәте бар. Һәрбер нәрсәдә улы хикмәте. Шуңа күрә менә бу галимнәрдәген нинди генә фәндә үсешкә җитмәсеннәр алар. Ахыр чиктә әйтергә тиешләр Аллаһ дип. Һәрбер акыллы кеше аңлый, үзеннән үзе бер әйбердән бар итеп булмый. Аны ам хулиқу мин гайри шайин ам хумул халиқун. Аллаһ Тәгалә әйтә. Алар үзеннән үзе бар булдылармы? Яки үзләрен үзләре бар иттеләрме дип әйтә. Икесе дәген мәгънәсез сүз. Ягъни кеше үзеннән үзе бар була алмый, үзен бар итә алмый. Җавап өченчесендә ул да булса бар итүче Аллаһ булырга тиеш. Менә бу Коръән Кәримдә Аллаһ Субхану ва Тәгалә мисаллар китерде. Ва фи анфусикум афала тубсирун, үзегезгә карагыз. Менә без күп беләбез дип әйтә. Медицина әле кешенең тәнен белеп бетермәде. Үзебезнең тәнебез җан турында әйтәсе дәген юк инде. Җан турында сөйлиләр, ләкин ва ма утитум минал илми илля qalila дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Сез бик аз гына гыйлем бирелдегез дип әйтә. Ягъни хәтта Худр алейхиссалам белән Муса алейхиссалам кимәгә утыргач, бер чыпчык диңгездән, елгадан су эчә, шуннан соң Худр алейхиссалам әйтә аңар. Мусага менә дип әйтә. Менә бу диңгез белән яки елга белән чагыштырган Аллаһның гыйлеме, ә менә шушы кош алган, авызына кергән су тамчысы ул безнең бирелгән гыйлем дип әйтә. Ягъни Аллаһның гыйлемен без белеп бетә алмыйбыз. Шуның өчен менә шушы әйберләрне без өйрәнсәк, Аллаһ турында өйрәнсәк, булар барсы дагын иншалла шуны күбрәк аңларга, белергә безне якынайтачактыр. Аннары тагы бер әйттем, Аллаһ турында белү яхшы уйлауга китерәчәк Аллаһ турында. Менә аны мин әйтеп уздым, яшәгәндә төрле хәлләр була. Авырлыклар да була, рәхәт тә була, җиңеллек тә була. Ачлыкта төрле хәлләр белән Аллаһ Тәгалә сынай. Күбесе кешенең үзенә гаепле. Кеше Аллаһ хөкемнәрен үтәмәү аркасында, Аллаһ кушканча яшәмәү аркасында үзенә үзе зыян китерә. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Захарал фасаду фил барри вал бахр бима касабат айдин нас." Җирдә һәм диңгездә бузыклык таралды кешеләрнең үз куллары белән эшләгән аркасында. Без хәзер табигатьтә дип әйтәбез, экология дип әйтәбез. Кеше үз кулы белән үзенә зыян китерә. Коръәндә аны Аллаһ Тәгалә әйтте, кеше үзенә
Лиюзиқхум бa'даллази амилу лагаллахум ярҗун. Аллаһ Тәгалә әйтә, шушылар белән без сезне сыныйбыз дип әйтә. Һәм шушының аркасында кайбер бәла казалар бирәбез. Исегезгә төшерер өчен, улар өчен. Бу дөнья мәңгелек түгел. Бу дөнья бетәчәк. Кайбер мисаллар китерә. Менә кайбер хәзер мәсәлән Америкада төрле җир тетрәүләр дисемме яки су басуы дисемме, көчле җилләр аркасында төрле катастрофалар була. Бу Аллаһның кудрәтенең бер мисалы. Кисәтү дигән. Ләкин нәрсә өчен ул кисәтү? Уйлагыз, фикерләгез. Уйлагыз, фикерләгез өчен. Лагаллахум ярҗигун ди әйтә Аллаһ Тәгалә. Бәлки сез киреп аңларсыз, кайтырсыз, фикерләрсез. Бу галәмнең Раббысы Аллаһ. Аллаһка гыйбадәт кылырга кирәк. Аллаһ кушканча яшәргә кирәк. Шушыларны аңларсыз дип әйтәм. Тагы Аллаһның исемнәре турында әйткәндә, шушы Аллаһның исемнәре бәйле безнең бер әйберне халал, бер әйберне харам кыла. Без беләбез, татар халкында бисмилла белән чалынган ризык. Шулай хәзер инде халал дигән таралды. Һәм асылда халал дигән нәрсәгә әйтелә? Чалына торган хайванга әйтелә. Шушы Аллаһ исеме әйтелгән чалынган хайван халал, исеме әйтелмәгән халал түгел без мусульман кешегә. Ягъни бисмиллаһи Аллаһу акбар дип чалу. Шушы хайванны ул халал кыла. Һәм бу чынлап тагын аны файдалы итә. Шариат кануннары белән эшләнелсә, ул дөрес итеп чалынса, ул кешегә файдалы һәм кирәкле ит була. Хәтта физика галимнәре ачыклады, дуга кылынган ризык икенче структура була икән дип әйтәләр. Христиан динендә булган дугалар белән чөнки шулай чагыштырып караганда, кеше шулай итеп ашаган икенче төрле дип әйтә. Аллаһ исеме әйтелгән судагын икенче төрле. Дугалар укылган суда икенче төрле, ризыкта икенче төрле. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, әгәр дәген кеше өенә керсә, бисмилла әйтеп керсә, шайтан аның белән кермәс диде. Бисмилла әйтеп ашаса, шайтан аның белән ашамас диде. Әгәр дә бисмилласыз өенә керсә, шайтан аның белән өенә керер. Бисмилласыз ашаса, шайтан аның белән ашар диде. Ашаганда без бисмилла әйтергә тиешлебез. Ашаганда бисмилла әйтеп ашау, ул шушы ризыкка бәрәкәт бирә. Ягъни хайванны чалганда бисмилла әйтү. Шулай ук ашаганда бисмилла әйтү, ичкәндә бисмилла әйтү. Әнә менә хәзер әйтәм, без инде фәнгә таянабыз. Фән дигән моны раслый. Дуга кылынган ризык икенче төрле. Аның бәрәкәте була. Кешегә бәрәкәте булгач, ул сәламәтлек дигән файдалы дигән була. Шуңа күрә бисмилла әйтеп ризык ашау, ул теге Аллаһның исемен атау беренче, һәм безнең тормышыбызга кирәкле әйберләр, ягъни без менә Аллаһның исемнәре турында әйткәндә, ягъни безнең тормышыбызда, көндәлек тормышыбызга дагы кирәкле әйберләр. Ие. Аннары мәсәлән, бисмиллаһиллази ла ядурру ма исмиһи шайъун фил арди ва ла фис сама ва хувас самиул алим. Пәйгамбәрбез әйтте, кем шушы дуганы әйтә, Аллаһның исеме белән дип, аңар иртә һәм кич әйтсә, зыян китермәс диде бер әйбер дигән. Ягъни Аллаһны шушы исемнәрен әйтү кешене саклый. Өйдән чыгып киткәндә бисмиллаһи таваккалту алаллаһ. Бисмилла таваккалту ала ла хаула ва ла куввата илля билlah дип әйтсә, шайтаннан һәм төрле бәла казлардан Аллаһ Тәгалә саклар дип әйтте. Ягъни шушы Аллаһны искә алу бәрәкәт. Һәрбер эш башлаганда мәсәлән бисмилла әйтеп башлау, Аллаһны искә алу, Аллаһның исемнәрен искә алу, Аллаһны зикр итү, булар барысы дагы кешенең тормышына бәрәкәт бирә. Равил хәзрәт мондай сорау бирәсем килә минем. Алла дибез. 99 исем эчендә Аллаһ Тәгаләнең Аллаһ дигән исеме бар. Ни хикмәт, бәләгәй генә бала да татар балалар турында әйтәм мин. Кулына шырпы кирип китсә дә Алла дип куя. Җыгылса да таеп Алла ди. Балалар да, зурлар да, менә балалар да, бәләгәй балалар да Алла дип әйтә. Нәрсәдер булса да менә шушындый һәр вакыт Алла дип. Бу нинди хикмәт? Аңа махсус өйрәтелгән түгел бит инде бу әйбер. Балачага. Бу күренешне ничек иттереп аңлатырга булыр иде? Бу иң беренче Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямның хадисенә әйләнеп кайта. Куллу мәулудun юладу алал фитра. Бала фитри иман белән дөньяга килә, ләкин аны әти-әнисе я яһуди итеп, я насрани итеп, я мәҗүси итеп тәрбиялый дип әйтте. Соңгы тәрбиягә. Шуңа күрә монда ике әйбергә тукталсам була. Иң беренчесе фитри иман. Фитри иман ул кеше Аллаһ Раббыбыз безне мисакта һәрберебезгә мисак хәлендә булганда җаннарыбызга аласту би раббикум диде. Мин сезнең Раббыгызмы дип әйтте. Безнең җаннарыбыз бәла дип әйтте. Әйер, син безнең Раббыбыз дип Аллаһка иман китерделәр. Әйе, моны күп кеше хәтерләми. Ләкин бу фитрат. Фитри менә Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә үзенең шушы дөньяны бар итү белән, шушы дөньяда булган аятлары белән, ягъни кояшка кара, айга кара, йолдызларга кара, булар барысы дагы Аллаһны искә төшерәләр. Фи кулли шай'ин лаху ая тадуллу ала аннаху вахид. Бер шагыйрь әйтә, һәрбер җиргә карасаң дагы аның бер знамение, ягъни бер аятлары, бер мугҗизалары бар дип әйтә. Һәрберсе исбат итеп тора Аллаһның бер икән. Шуңа күрә менә һәр кеше, әгәр дә фитраты дөрес булса, әйткәнемчә, тышкы тәэсире булмаса, безнең кызганычка каршы
Мәктәптә шушыны кешегә сеңдереп, кеше Аллаһ юк дип әйтә башлады. Ни өчен? Чөнки сеңдергә тырыштылар. Ләкин әгәр дәгән әйтәсен икән, менә син утырып йөри торган машина үзеннән үзе бар булганмы? Син утыра торган, оча торган самолет үзеннән үзе бар булганмы? Ул аны уйлап караса, юк, чынлап та бит инде, аны ясарга күпме көч кирәк, күпме инструмент кирәк, күпме корал кирәк, күпме әле материал кирәк, әле уйлап чыгарырга кирәк. Шуңа күрә бер нәрсә дәгән үзеннән үзе бар була алмый. Хәтта бер галим әйткән бит, кемдәген кем? Кичкенә генә күзәнәкебез үзеннән үзе бар булды дип әйтә икән, ул әйтсен ди, шансын ди. Ана самолет, Boeing самолеты яки Ту самолетлары нинди генә самолет булсын, үзеннән үзе ясалган дип шана икән ди. Бер күзәнәкнең үзеннән үзе ясалуына шансын дип әйтә. Һәрбер акыллы кеше аңар шанмый. Нәкъ шулай, ул бер күзәнәк içinde, бер шәһәр шикелле аның içinde. Ничек инде ул үзеннән үзе бар булсын? Шуңа күрә менә бу әйберләр барысы дагын кешегә фитри иман булып тора. Ягъни кеше караса, фикерләсә, ул Аллаһны таный. Тышкы тәэсир булмаса дип әйтәм. Аллаһны таный, Аллаһ субханаху ва тааля аны безгә үзе танытты. Икенче бу сәбәп инде татар халкыбыз ислам динен күптән кабул итте. 1000 елдан артык ислам дине белән яшәделәр. Кичкенәсенә, олысына шулай итеп бер-берсенә Аллаһ турында сөйләделәр. Дин тоттылар, гыйбадат кылдылар. Шуңа күрә ислам дине тоткан кеше ул нәрсә генә булсын, я Аллаһ дип әйтә. Чөнки ул Аллаһка ышана. Чөнки ул Аллаһка мөрәҗәгать итә. Я Аллаһ дигән мәгънәсе я Аллаһым, я Раббым ярдәм ит дигән мәгънә бирә. Чөнки Аллаһ ул, аның исеме иң таныш исем. Аның турында иншалла киләсе тапшыруда Аллаһ турында аерым сөйләрмен. Аллаһның исеме турында. Бөек исем икәнен, Аллаһны үзен таныта торган исем турында аерым сөйләрмен иншалла. Ләкин әйтәсем килә, менә бу безнең халкыбыз һәм бу гарәпләрдә дә нәкъ шулай ук. Я Аллаһ дип аларда бер мәсәлән берсе башкыштан төшә икән, бер әби мәсәлән Я Аллаһ мәсәлән теге көч-хәл белән төшә мисал өчен. Һәрбер әйбердә Аллаһ исемен атый. Телдә генә йөри ул, ләкин мәгънәсе бик зур. Аллаһны искә алу, эй Раббым ярдәм ит, я Раббым ярдәм ит дип Аллаһка мөрәҗәгать итүнең мәгънәсе бар. Шуңа күрә ул яхшы мәгънәдә булырга тиешле. Аллаһ исемен кичкенәдән өйрәтергә кирәк. Хәтта кайбер галимнәр әйтә, баланың иң беренче теле ачылганда Аллаһ сүзен әйтсен. Чөнки без аны тугачта Аллаһ исемен ишеттерәбез, азан ишеттерәбез. Шулай бит. Иң беренче ишеткән сүзләре аның азан була. Һәм без аны җиназа дагасы белән ятабыз, тагы шулай ук бу дөньядан вафат булганда дагы ул җиназа намаз укылып, аңар яңадан дога кылынып, ул бу дөньядан китеп бара. Һәм шулай ук ул иң беренче ишеткән сүзләре дәгән Аллаһ дип булсын. Мәсәлән, аны безнең галимнәребез дәгән, мәсәлән, Галимҗан Баруди хәзрәтләре Саватхан китабын язгач, иң беренче Алифба китабы. Шунда дәреслек дәгән бирә. Укытучыларга, балаларга ничек өйрәтергә? Раббым Аллаһ, динем Ислам, пәйгамбәрем Мөхәммәд дип шундый сүзләрне ятлатырга киңәш итә, һәм үзенең китапчыгында да шулай дип яза. Шуңа күрә без дәгән мәсәлән балаларыбызны шушы үсеп килгән буынны шушы Аллаһ исеме белән үстерсәк, иншалла телләрендә Аллаһ булса, һәм күңелләрендә дә иншалла Аллаһ булачак, алар Аллаһны искә алганда бу дөньяда үзләре генә түгел. Бер кеше күрмәсә дәгән сине Аллаһ күрә. Бер кеше белмәсә дәгән сине хата кылганыңны, ялганны яки урлаганны яки харам эшләренне бер кеше күрмәсә дәгән, һәм Аллаһ аны язып бара, һәм синнән сорау бирәчәк. Шуңа күрә Аллаһ субханаху ва тааля әгәр дәгән без балаларыбызга шушы Аллаһ Раббыбыз турында сөйләсәк, аны өйрәтсәк, иншалла бу тойгылар аларның күңелләрендә булачак, һәм әгәр дәгән кешедә шушы тойгы булса, гаиләсенә тәэсир итәчәк. Балалары шундый булачак. Ә гаилә тәртипле булса, җәмгыятькә тәэсир итәчәк. Һәм безнең җәмгыятебез дәгән сау-сәламәт, нык, яхшы, көчле булачак. Шуңа күрә шушы вагазыбызның ахырында дуга кылып Аллаһ Раббыбыздан сорыйм, я Раббым Аллаһ, безнең җирлегебезгә, безнең җумһуриятебезгә иминлек, тынычлык насыйп әйләсәң иде. Җитәкчеләребезнең дәгән күңелләренә шушы тәүфыйк, хидаят биреп, исламның матурлыгын, хаклыгын аңларга насыйп әйләп, шушының белән барыбызга да гамәл гыйбадат кылырга насыйп әйләсен. Безнең шушы хәерле дугаларыбыз безнең бабаларыбызга даган ирешеп, алар безгә шушы динебезне ирештерделәр, шушы динебезне алып килделәр. Хәзерге кылган дугаларыбыз аларга даган әҗр-савап булып ирешсә иде, кыямәт көнендә алар белән бергә җәннәтләрдә очрашырга насыйп әйләсен. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.